Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы язучы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Муса Җәлил, Гаяз Исхакый, Шейхи Маннур, Фатих Хөсни исемендәге дәүләт һәм әдәби премияләр лауреаты Зиннур Хөснияр. Зиннур абый, исәнмесез. Хәерле сәгатьләр булсын. Зиннур абый, менә сезнең белән тапшыруга әзерләнеп утырганда үземне уенчык кибетенә эләккән сабый бала кебек хис иттем. Анда да бит балачага уенчыклардан күзләре камаша, тегесен алырга тели, монсын алырга тели, монсы да кызык, тегесе дә кызык, җәлеп итәләр. Мин дә шулай. Сезгә кайсы сорауны бирим микән? Монысы да кызыклы, монысы да мәртәбәле дип уйладым да, гади генә үзем өчен дип әйтим, бер сораудан башлыйсым килде. Ни өчен бездә язучы дигән һөнәр юк? Бездә язучы дигән һөнәр юк, ләкин һөнәри язучылар бар. Ул элек бар иде Совет Союзы вакытында. Әйме? Язучы, әгәр дә ул язучы икән, Язучылар союзы әгъзасы икән, аңа эшлексез тунеядис дип бәйләмиләр иде дик, әйме? Андый һөнәр бар иде, кирәк җиргә язучылар берлегеннән теләсән инде белешмәне алып биреп буладыр. Андый һөнәр бар иде. Һәм менә Сәлдәята китаплар 20-25 табаклы китап чыгара икән язучы. Шуның белән ул гаиләсен 2 ел яшәтә ала иде. Бер кайда эшләмичә диюем хөкүмәт өчен эшләмичә, тагын яңа әсәр язып. Менә ул һөнәр бар иде. Бу Советлар Союзы биткәч, бу нәрсә дә бетте. Бу нәрсә дигән сүз? Бу рухи тәрбиянең аксавы дигән сүз. Бу безгә хәзер менә икътисади кризис бик яшәбез име, экономик депрессияләр име, моннан 100 ел булган, Америкада булган, башкасында булган, бездә хәзер беренче ел сайын, элек бездә коммунистлар вакытында 5 ел сайын бәйрәм буладыр, съездлар була иде. Һәм 5 ел сайын икътисади кризис. Диләрдә шул килеп керде, мен нәрсә икәнен аңламыйм, әйме? Менә да шул язучы дигән һөнәр булмау, әдәбият әһелләре, сәнгать әһелләренең мөмкинлекләре шамалы булу безгә хәзер иң куркыныч нәрсәне. Бу атом булмасыннан куркынычрак рухи кризис килеп керде. Нигә мин моны атом булмасы белән чагыштырып әйтәм? Атом булмасы чәйкән, ул юк итә бетте. Бу әкрендәп әдәм баласын җәмгыятьне рухи кризис әкрендәп тарката, кимерә. Менә безнең салым акчаларына име полиция тотабыз. Мәктәпләр тотабыз, име. Төрмәләр тотабыз. Әгәр дә безнең рухи тәрбиягә игътибар бик көчле булса, бу Россия дигән илдә, име. Ул төрмәләрнең санында, ул полициянең санында бик арзан булыр иде. Бу гади генә мантык, гади логика бу. Бу гади арифметика. Менә сезнең беренче язган әсәрегез Таң атада кич була. Бу хикәяләр җыентыгы. Ул инде гадәттәгечә сез үзегез авылда туып үскән егет буларак, авыл тормышы, авыл кешеләрен чагылдырган хикәяләр. Әйтегез әле, менә сезнең хикәяләрдәге, сезнең әсәрләрдәге ул вакыттагы авыл мөхите, авыл характеры белән бүгенге авыл арасында уртаклык калдымы әле? Бүген авыл юк бит инде. Татар авыллары турында сүз бара. Рус авыллары күптән бетте. Мен үзем Казан артыннан мин. Бик нарат авылы, бик талай. Дибияз ягыннан бездән 5 чакрым Бәксәр, Алан Бәксәр дигән рус авылы бар иде. Без яш вакытта аннан безгә руслар килеп йөри идеме. Без шунда беренче мәртәбә рус күрдек. Һәм безнең бик нарат Ашыт буенда Умарта бакчасы бар иде. Анда Гина исемле урыс абзый карый иде, Умартасы иде, име. Чөнки белә, сырын белә. Аны авыл кешеләре бик хөрмәт итәләр иде. Без беренче мәртәбә урусын шунда күрдек. Һәм менә без үсә торгач, инде соңгы сыйдыклар җиткәндә, бу авыл бетте, урыс авылы. Иң беренче ул урыс авыллары бетә башлады, аннан соң татар авылы. Менә минем бик нарат дигән авыл Казаннан 50 чакрым. 50 чакрым нәрсә инде ул? Әйме, 40 минутлык юл ул хәзерге бүгенге юлларда, асфальтта. Юк, авылда кешеләр калмый. Менә бу элек без авыллар бик көчле иде. Без минем авылым бик нарат авылым зур түгел, кичкенә генә, анда 60-70 ят бар. Без 20 бала бер яшьтә бар идек.
Хәзер 1-2. Газета, журналларда, радиода, китап нәшриятында сез берникадәр тәҗрибә туплаганнан соң, инде 1989 елда, әле ул чорда Советлар Союзы вакыты, әмма ләкин инде үзгәреш җилләре исә башлаган чорда сез финнарның уртак бер предприятиесе белән балалар өчен төсле, зәвыклы Салават күпере журналы чыгара башлыйсыз. Димәк, сезне бу бит инде күпмедер дәрәҗәдә шәхси эшмәкәрлек, сез шушы нәшрият юлында үзегез беренче бизнес ачкан кеше дип әйтергә буламы сезне? Журналистлар, язучылар арасында. Була, чөнки мин 89 елның 15 октябрендә Салават күпере дигән журналга нигез салдым. Шуннан да андый журнал безнең татар халкында, андый бәләкәйләр журналы беркайчан да булмаган. Татар халкының тарихында булмаган. Ялкын бар иде, яшьләр бар ялар, өлкәнрәк балалар өчен иде, яшьләр өчен иде. Булмаган. Шуңа күрә миңа ул вакытта үземә 29 яшь иде. Әйме? Устав эшләргә куштылар. Мин армиядан кайткан вакыт уставның нәрсә икәнен белмәде, әйме? Башка редакцияләрдә, башка журналларда, газетләрдә устав юк иде. Алар һәммәсе дә газет журнал нәшриятына карыйлар иде, бөтен уставлары шунда иде. Хәтта карандашна да алар шуннан бирәләр иде. Ә монда миңа устав эшләргә куштылар, әйме? Редакциянең уставын менә шуннан башланды. Ягъни сез Чишмәнең башында торган кешеләрнең берсе менә шушы юнәлештә. Әйе, шуннан соң шу журналга нигез салып, аның тиражы 5 буена 20 мең иде. Мин аңа әбүне подписка эшләмәдем башта. 20 мең. Союз печать дигән иш бар иде безнең идек. Бөтен Татарстан буенча 20 мең журнал ай сайын таралып бетә иде. Үзе тарата. Әйе. Инде менә шушы башлангычтан соң сезнең Тахир Зөһрә, Яучы, Жүләрчәк, Әбу Галисина дигән гәҗитләрегез бер атлы инде дөньяга чыгып тора. Димәк, сезне ул чорда иң бай язучыларның берсе дип әйтергә мөмкин булдымы? Рухияктан. Чөнки газетларын күп иде, 4 газет чыгардым, Истәүдә Салават күперендә чыгара кирәк 20 мең тираж белән. Әйме? Мин Тахир Зөһрә дигән газетны юктан гына чыгара башламадым. Колым кышыткандан гына. Ул вакытта бөтен матбугатта гел үтереш турында иде. 90 еллар бит, әйме? Тегене үтергәннәр, теге бизнесменны булай иткәннәр, әйме? Тегене кишләгәннәр, яндырганнар, суйганнар, атканнар, гел шул турда. Матбугат шул турда яза. Мәскәү телевидениесе бары тик шул хакта гына күрсәтә, чөнки тираж җыярга кирәк име, ул әйткәндә жарны фактлар кирәк. Шуннан уйланып иртергә шул балалардан чыгып инде туктамайтын без бит 60 еллар. Без бит моторлык күреп үстек. Без күреп үскән моторлык. Ул кая? Кая югалды шул? Ул югалга тиеш түгел бит. Һәм мин Тахир Зөһрә дигән газет шунысы менә уйлап таптым. Һәм анда һәр җөмлә, һәр мәкалә дә кичкенәме, зурмы, һәр хикәят тә бар тик моторлык турында гына. Мотор кешеләр, мотор мәхәббәт турында гына, әйме? Әйтерсең дә без бөтенләй дөньяда яшибез. Һәм шундый кешеләрне, шундый мотор гаиләләрне, мотор кешеләрне әйме эзли башладык, хәтта эзлисе дә юк. Алар безнең янәшәдә яши икән. Моторлык бетмәгән булган. Аны халыкка күрсәтүче юк. Күзе томаланган халыкка күрсәтергә генә кирәк булган. Һәм бердән рекламасыз газет игълан ителүгә рәсми рәвештә 5000 тираж иде. Аннан соң 15000 тираж иде. Зиннар абый, әйтегез әле, менә әгәр дә менә бу шәхси газеталар, татар газеталары матди яктан файда китермәсә, бүген алар менә чыгып килерләр идеме, эшләрләр идеме? Бу Тахир Зөһрә газетасы язмышы бик кызыклы булды. Ул бары тик 8 генә битле иде. 8 битле. Һәм газет битендә я атнага ул 2 чыгарга тиеш, я ким дигәндә атнага 1 чыгарга тиеш. Ә бу айга 1 генә чыга иде. 1 генә чыккан айга газетның тиражы 15 мең. Әлбәттә, буның доходы бар иде. Мин шулар хисабына тагын яшьләр өчен, яшьчак, җүләчак дигән газет шулай 15 мең тираж белән. Шуннан соң кызлар өчен, кияү табылмыйча аптырап йөргән кызлар өчен Яучы дигән, әбиләр, бабайлар өчен аптеклар вакытта бар иде инде, ләкин дарулар кыйммәт иде. Халык медицинасы газеты Әбу Галисина ачып җибәрде менә шуның акчасына. Шулай итеп шул максаттан
шундый рух белән, яшь булган инде, иренмәгән инде, каян уйлап тапкан, белмим. Әле искәчә дә ничек илгердем икән дим. Шундый заманнар бар иде. Менә бүген сәнгать тармагында сәхнәдә универсаллар күбәеп китте кебек. Ягъни үзе яза, үзе уйный, үзе җырлый. Бу күренеш дип әйтик. Әгәр дә ул иҗаты аның шын мәгънәсендә камил икән, тәнкыйтьчеләр тарафыннан, тамашачылар тарафыннан уңай бәя таба икән, монда бер сүз дә әйтеп булмый. Җырласын да, уйнасын да, бийсен дә. Әмма ләкин бит тормышта тискәре якларда күзәтелә. Менә бу универсальлек ни өчен менә шулай килеп чыга? Бу үзем генә эшлим дигән формадамы ул, минеке генәме, бүлешәсе килмәүдәме? Нәрсәдән килеп чыга менә мондый универсальлек бүген? Беренчедән бу универсаллыкның үзе турында фикеремне әйтеп китәмме? Бу бик дөрес хәл, бу безне басып китте. Бу саранча кебек, бу чүп үләне кебек басып киттеме? Кин үзе яза, музыкасын үзе яза, үзе җырлый, әйме? Ул уңай нәтиҗә бирерлек андый җыр 1000 миллионга бер генә булырга мөмкин. Булырга мөмкин. Мин моны кире хакмыйм. Булырга мөмкин. Ләкин 1000 бер шигырьгә җырның текстын шагыйрь, әйбәт шагыйрь язарга тиеш. Музыкасын шәп композитор язарга тиеш. Әйбәт җырчы, әйбәт тавышлы, моңлы тавышлы җырчы җырларга тиеш. Җыр иш компоненттан торырга тиеш. Шуңа күрә бездә хәзер төссез, ямсыз, мәгънәсез җырлар күбәеп киттеме? Алан киде, тиеккә барган ки дип әйтәләр бит әйме? Киләре дә шундый. Ул сүзләре, менә мин Болгар радиосында Худсоветта утырдым, әйме? Андагы текстларны укыйсың да шул композиторда язып җибәрәләр, әйме? Җылап та булмый, килеп та булмый. Андагы мәгънәсезлек. И шуны авыз күтәреп, сәхнәгә чыгып, менә дусларым, тамашачым, мин сине яратам дип әйме? И шул җырларны халыкка тәкъдим итәләр. Бу Данил әфәнде бу күренеш кенә түгел, бу фаҗига. Бу безгә килгән, безнең башка килгән рухи кризисның бәланең бер юнәлеше, бер компоненты, бер фаҗигасы. Бу күренеш эстрададан тыш сәнгатьнең тагын башка юнәлешләрдә. Бу театрда да бик көчле. Хәзер режиссер дигән әфәнде үзе пьеса яза. Әйме? Үзе рәссам, үзе куя. Әйме? Мин бу әйберне кире какмыйм. Ләкин ул да булар арасында иң әйбәте 1000 1 2 3 кенә булырга мөмкин. Һәрберсе дә була алмый. Уларның белән ни өчен шөгыльләнәсең? Менә шулай, универсал. Җитмәүдән киләме ул, кешеләр юкмы, экономия итү максатыннан шулай эшләнәме бу? Нәрсәдән чыгып? Шабашка. Шабашка дигән сүз, шабашка дигән сүз бар әйме? Элек шабашник, спекулянт дигән сүз бар иде, сайдаса шагатта сөйләмим име, чөнки мин шуны үскән, шуны тәрбиялән алган име. Спекулянтка җинаятьче кебек карый иде име җәмгыять. Шабашникка шулай ук җинаятьче кебек карый иде име, законны бозучы дип. Хәзер дөнья тулды. Сәүдә өлкәсен аласыңмы, башка өлкәдәме име? Шабашниклар, спекулянтлар, алар хәзер бизнесменнар, эшмәкәрләр дип атала. Сезнең тарафтан нәшер ителә торган сәхнә журналы ул театрга мәхәббәттән менә шулай ачылдымы? Әллә инде театрга булган мәхәббәт сәхнә журналын ачуга китердеме? Мин Хайвахидның якташы. Аның китаплары безнең китапханәдә, кечкенә китапханәдә бик күп, шуны укып үстемме? Яшьтән безнең мәктәптә укыганда сәхнәдә уйный идем име? Нәфис шигырьләр сөйлидем, концертлар алып бара идем. Минем күрәсең күңелемдә булган. Мин аннан мәктәптә укыганда Татарстан радиосынан якшәмбе көнне 2 сәгать спектакльдә татарча бирәләр. Мин шуны радиояна кадакны куеп килеп утырып име, кеше кымшалмасын дип, шул 2 сәгать буе шуны тыңлый идем. Миңа инде бу бала бераз дөрес түгелме дип әйтүчләрдә булды име, апалар арасыннан да име, ничек инде. Ну, шуннан башлаган менә әйбәтләрендә 15,000 чыгып килгән Тахир Зөһрә газетын яуып. Әйме? Мин хәзер кабакы үкенеп тә куям. Аның хатиразы әгәр атласаң нәшер итсәң, бәлки 50,000 булыр, 30,000 булыр идеме? Шул газетны шартлатып яуып, театрга булган мәхәббәт
мені сәхнә журналы нәшер итүгә китерде. Һәм шунысы кызык икән, безнең татар тарихында бер кайчанда сәнгать басмасы булмаган икән. 100 еллык тамашачы дигән бер театр журналы чыгып алган, бер икенче аклы каралы. Ләкин сәнгать басмасы, театр басмасы шундый бер кайчанда булмаган икән. Мин шул турда уйланып йөрдем дә, ничек инде безнең театр бар, Камал театры бар, бик көчлеме, безнең республиканың татар халкына язык кашыймы. Аның турында журналистлар киләләр дә. Менә шундый спектакль булды, шундый главный герой баш рольне уйнады, шундыйрак тәэсир калды, тамашачы кул чапты, алкышлады, битте, рецензиядә шулай гына. Шуннан соң бу сәхнәнең башлануы дигәннән, белмим, йөрәк булгандыр инде вакытта, яшьлек булгандыр, шуңа тотынып курыкмыйча, мин Шамил Закировка киңәшкә киттем. Шамил әйтте, минем шундый исәп бар, минем театр журналы чыгарасым килә. Менә кайный, нишлим? Әнекәш, ул вакытта бит тахир зәхрәләрне чыгарам, 5 гәҗит чыгарам, журнал чыгарам, беләм инде. Шамил абый, мин синең энергияң барын беләм ди, ләкин бу энергияңне юкка әрәм итмә ди. Дип, үзенең шкафыннан ул миңа кагазда тартып чыгарды, саргая биткән. Менә ди, без 20 ел буе хыялланабыз ди, театр журналы турында ди. Карыйм, анда язылган хатлар, Илхам Шакиров куллары бар анда. Шуннан соң барыбер үзе Шамил абый шундый кеше иде. Ул күтәреп, рухландыра белә иде. Мә эшләп кара, бу хатлар сиңа проектлар договорлар дип име, миңа биреп җибәрде сары папкасын. Алып кайтып киттем. Шуннан башланды. Шактый кыйын булды, аның кыйынлыклары үзе бер романлык булды. Кыйын дип бу зарланып әйтү түгел. Бу зарланып әйтү түгел. Эш барышында кыйынлык булмый калмый инде. Менә сез Зиннур абый үзегез сәхнәгә, драматургиягә якын торган кеше, балалар өчен пьесалар, спектакльләр язган кеше буларак, сезнең бер шундый фикерегез бар, драматурглар күп, әмма җүнле пьеса язучылары бармак белән генә санарлык дигән бер фикерегез бар сезнең. Моңарча әйтелгән. Җүнле пьеса, ул нинди була соң сезнең күзлектән? Нәрсә ул җүнле пьеса? Иң беренче, менә бу театр гыйлемендә, театр фәнендә шундый әмер бар. Драматургия материалы. Икенче, режиссерның уйлануы, режиссерский замысел. Өченчесе, актер материалы. Сценография, декорация. Һәм музыка. Менә 5 бер йодрык. 5 төрле компонент. Спектакль, без сәхнәгә барып, Камал театрына барып караган спектакль, шушы нигездә 5 компоненттан тора. Һәм беренчесе пьеса. Пьеса ул бүгенге көнгә җавап бирә торган. Халыкны китап укыганда син үзең генә укыйсың бит аныймы? Үзең генә анда утырыпмы, диванга кырын ятыпмы, спектакльне халык белән бергә карыйсың, әйме? Анда Америка галимнәре, педагоглары театр буенча, кино буенча уйлап тапканнар саспенс дигән сүз, әйме? Саспенс, интригалар, катарсис дигән сүз дә бар, әйме, шулай театр гыйлемендә, әйме? Халык катарсис дигән сүз, халык спектакльгә килгәч, рухи яктан чистарып, сафланып китергә тиеш. Пьеса менә шундый булырга тиеш. Дип уйлыйм, әйме? Уйлыйм, һәм ул мин теге балалар өчен генә түгел, мин өлкәннәр өчен дә пьесалар язам. Мин 90нчы еллардан бирле пьесалар язам, моңа дөньяга чыгарган юк иде. Чөнки мин драматургия һәм сәхнә законнарын өйрәндем. Минем моңа 20-25 ел вакыт китте өйрәнергә име. Хәзер аптыраганнан без прозага керештек. Инсценировкалар ясыйбыз име. Шитил классикасы име. Әллә кая борынгы грекларга, борынгы римнарга барып җиттек име. Бу бүгенге тамашачыга кызык түгел. Бу кызык түгел. Бүгенге көн талабына җавап биргән. Бүгенге халыкны сафландырган, чистарткан рухияттан шундый спектакльдә кирәк. Аны спектакльдә сәхнәдә барсы өчен, димәк, андый пьесалар кирәк. Аларны язучылар кабатлыйм теге фикеремне. Кызганыч, андый драматурглар бездә бармак белән санарлык. Бүгенге көндә татар театры сәхнәсендә дөнья классикасына урын ни дәрәҗәдә? Дөнья классикасы хәтта күп дәрәҗәдә булырга тиеш ул. Ул аз гына булырга тиеш, шак кына булырга тиеш. Хәй безнең хәтта яртысын алып тора.
яртысын алып тора классикеме. Ягъни бүген дисбаланс дип Мин саныйсыз. классикага каршы түгел, мин рус классикасына да Гогольдер, Чеховларга да куйга каршы түгел. Сирәк-мирәк артистларны, актерларны бераз кыздырып алу өчен. Әйе. Бу кирәк, име? Режиссерга шулай ук тәҗрибәне бераз итү өчен кирәк, име? Ләкин аның белән мавырга ярамый. Безнең тамашачыга аңа үзе турында кирәк спектакль. Ягъни Бүгенге көн турында кирәк. Ягъни сезнеңчә бүгенге көндә кайбер театрларда дип әйтик, шундый мавыгу процессы күзәтеләме? Әйе. Бу шул хәйрчелектән килә торгандыр инде. Акча юктыр. Менә бүгенге көндә безнең үсеп килүче яшь буынны, балаларны ана телендә тәрбияләү, белем бирү бик катлаулы четерекле мәсьәләгә әверелеп бара. Әлеге проблемадан чыгуның сез нинди юлларын күрәсез? Мен сез әйткән театр ярдәмендә. Театр ярдәмендә, менә мин әйттем бит, ничек итеп 90-нчы елларда бөтен җирдә пышрак шәшәргәндә Тахир Зөһрә дигән яклык, матурлык газета чыгарып, аның тиражы атты, халык шуңа капланды, рәхәтләнеп укыды. Мин аны үземнең 2 балам ишегенә чыгара башлаган идем, тиражы 15 мең дип әйттем бит, име? Бүген без шундый халда. Бүген без рухи яктан шул кадәр хәерчеләнеп беттек. Без безнең хәзер име әхлак мәсьәләсе бик авыр җәмгыятьтә. Бик авыр хәлдә. Име? Хәзер менә шул ук Мәскәү каналларын, башка чит ил каналларын кайсыгын ачып карамайме, андагы тапшырлар адәм көлкесе, име? Ул ток-шоулар, ул ток булмаган токсыз шоулар, име? Китте, име? Булар бернинди әхлакый тәрбия бирми. Булар киләчәктә, тиздән киләчәктә шул ук полиция санын, төрмәләр санын арттыруга алып киләчәк. Менә шундый хәл булу, име? Театр ул бердән-бер дип әйтерлек, име? Бу өлкәдә менә шул Тахир Зөһрә газетасы кебек, име? Бердән-бер баланы телгә дә, моңга да, әхлакый тәрбиягә дә өйрәтүче иң үтемле чара. Менә мин сезнең кызыгыз Зиләнең язган иншасын укыдым. Сочинение дип әйтәбез, инша. Ул анда сезне әти буларак, сезне ул киңәшче дә, укытучым да дип атый. Әмма ләкин әле эш монсында да түгел, игътибар иткәнем, минем әтигә төрле зур урыннардан җитәкче вазифаларын тәкъдим иттеләр. Әмма ләкин ул аларның берсен дә кабул итмәде дип язган. Сезгә тормышта димәк эш тәкъдим итүчеләр булган. Нинди урыннар иде инде ул? Сер булмаса. Һәм ни өчен баш тарттыгыз? Беләсезме, минем Ходай Тәгалә биргән бик әйбәт эшем бар. Мин язучы, әйме, мин филолог, прозаик та, драматург та, әйме. Әйе, яшьрәк вакытта булды бу хәлләр, әйме, төрле җирләрдә эшләр тәкъдим иттеләр, әйме. Теге җиргә директор, монда генераль директор дип та, әйме. Мин бик тырыша, менә була бит киреккә җәбәт идегән кебек, әйме. Тырыша баш тарттым. Минем Салават Күпер журналым мин булмасам бетә, имеш. Сәхнә журналым бетә, бу газетләрем бетә дип мин шундый адамга барырга туры килде. Әмма ләкин Зиннур әфәнде сүзеңне бүлдереп, мана бит инде сез инде тормышта үзегезнең юлыгызны тапкан кеше буларак, сезнең эшегезне күреп тәкъдим иткәннәрдер. Булдыра торган кеше дип. Шулай бит. Әлбәттә, мин авылдан 16 яшьтә чыгып киттем. Укырга кергә дип. Казанга килгәч, бер айдан соң миңа 17 тулды. Шуннан соң укырга кирдем. Институт тәмамлаганнан соң Ялкын журналында бүлек редакторы булып эшләгәннән соң 2 елга үзем гариза язып, язучы кеше тормышны белергә кирәк дип армиягә китеп бардым. Рядовой, погонда йолдызлар юк иде, 23 яшьтә идем. Әлбәттә, эшне күргәннәрдер инде. Безнең бит арттан өтүче җонлы кыллар булмады. Әти крестьян, тимерче, балта остасы, әни 5 бала анасы, авыл кешеләре. Армия дигәннән, ул бит инде армиядә хезмәт итү, бигрәк тә сезнең чорда, сау-сәламәт ир-егеткә ул ватан алдындагы бурычны үтәү дип атыйлар иде бит инде аны. Советлар Союзында шундый матур коммунистлар заманында без да шундый матур сүз бар иде. Патриотизм хисләре, бурычны үтәү, бу сүзләр тагын ишетелә башлады, име? Без элек бу сүзләрне бик яратадыр идек. Һәр егет армиягә барга атлагып тора иде. Чөнки чыннан да бурыч бар иде.
илне сакларга эме, ул вакытта ил дигән хис бар. Ил дигән хис юк бит. Ватан дигән хис юк бит. Татарның иле кайда? Татарның ватаны кая? Татарстанмы? Юк, татарның 30% гына яши Татарстанда. Сезнең ул чактагы менә патриотик хисләр, алар бүгенгә кадәр бардымы, әллә инде алар üzüldеме кайдадыр? Бер уянган хис бүгенгә бара торгандыр, чөнки мин тиражы 15 мең булган газетны явып, бик зур батыргына акчалар эшләп алып килә торган газетны явып, әйме? Үз башыма сәхнә дигән театр журналын ачып җибәрмәгән дә булар инде, бәлки бу шуның белән бәйләнгәндер дә. Сезне иҗатка рухландыручы ул иң беренче чиратта хатын-кыз һәм туган як, шулаймы? Шулайдыр инде, мин хатын-кызларны бик яратам. Үземнең дә кызым бар. Анагым бар, кызым аны алып кайтты, менә яшьтән артты инде. Шулар өчен яшибез инде. Ул рухландыру нинди формада ул сезнең өчен, Зиннур әфәнде? Мин аны яздым шигырь итеп, бәлки укып җибәрмен. Рәхим итеп. Гашыйк булдым, күземә берни күренми. Бу сиремне ярый берәү дә белми. Гышыкмы бу, әллә мәхәббәт микән? Белеп булмас ахыры, гынахына керми. Бу бераз шаярту, әлбәттә, чөнки без бик җитди, ләнеп китеп, җитди темаларга сөйләштек име. Мин үзем бик оптимист кеше. Мин пессимист түгел. Менә мин пессимистик кара ноталар буенча белән сөйләшәм дә име. Мин күңелем белән, рухым белән оптимист мин. Аллага шөкер. Оптимизмга сезнең омтылыш юл кайдан килә? Кайдан табасыз аңа көчне оптимизмга? Белмим, безнең менә әйткәнчә безнең тәрбия 60-нчы еллар битендә Советлар Союзы әтияни авыл тәрбиясе. Авыл тәрбиясе. Әйткәнемчә, тагын кабатлардан бер генә сүз белән име. Авыл тәрбиясе иң шәп тәрбияләрнең берсе. Авылда анда балалар бакчасы да кирәк түгел, име. Урама чыктың, әгәр дә син бер начарлык кыларга яки каз бәбкәсенең кыйрыгыннан борга уйласаң, ата каз килә, шул вакытта сине иштегә секундта чукып ала торган иде. Менә тәрбия ул, име. Шуннан кемгәдер нәрсәләр бер начарлык чыраулыйсың урамда, тәрәзәдән күршапа карап тора. Име. Менә тәрбия. Татарстан язучылар берлегенең әдәби тәнкыйть секциясендә Зиннур Хөснияр ул киләчәк язучысы, аның укучылары туачак әле дигән фикер яңгыраган. Сез моның белән килешәсезме? Тагын бер фикер яңгырады аңга. Гарасада аны укып чыккач, яшерне жюри Булгаковның Мастер Маргаритасы белән янәшә куеп әйткән бер галим, бер тәнкыйтьче, име. Бу Фатаби Галимуллин, минем укытучым, остазым, һәм бик акыллы кеше, бик зур галимебез, име. Әлбәттә, арттырып чагыштырудыр, име. Менә бүген Булгаков Мастер Маргаританы язган, әле чагыштырмакча күп еллар түгел, име. Бүген Мастер Маргаританы укыйбызмы? Укыйбыз. Элек укыйбызмы? Укыйбыз. Әгәр дә Зиннур Хөснияр киләчәк язучы дигән сүз миңа бер яктан бик ошый, име. Димәк, минем әсәрләр киләчәктә дә яшәячәк. Аны тагын 100 елдан соң да, беренче гасырдан да бәлки укырлар әле, аларның кирәкләре булыр. Бу зур сүз. Ләкин әзерлекле укучы, минем укучыларым бик күп, чөнки бер генә аның мисалы бар, минем китап кибетләрендә китап юк. Мин үзем башта уянмыйча аңгырай бирим дә име, китап да аламыйча, үземдә китапсыз калам. Менә хәзер мин беренче китабымны эзлим. Кая бер дуста күрсәм дә, зинһар сатып бир үз китабым, менә миндә бер дә калмаган име. Бу моның шулай зур бер нәтиҗәсе дине күрәсең. Сез прозаик, романист, драматург, шагыйрь. Менә соңгысына килгәндә, сез шагыйрь буларак үзегезне ничек хис итәсез? Шын язучы өчен роман да шул шигырь ул. Шигъриятны битендә без әдәбиятның кесе түзиме. Роман шигырь ул. Ләкин аның формасы бүтән. Ул агыла моң кебек агыла. Бер куплетлы шигырьдә моң кебек агыла. Аның үз вакыты була. Ул һәр вакыт килми. Минем бер кашанда эстаратына нәрсәләр языйм әле дип утырганым юк. Бер кашанда утырганым юк.
ул романда, повестьта, хикәядә, шигырьдә моң кебек агыла. Ул каяндыр килә, күктән шәме. Менә шул моң кебек килгән шигъри юлларның бәлки тагын беренчесен укып китәрбез. Зиннар абый. Моңнан да төрлесе була. Моңның да Төрлесе була, төрлесе була име. Халык белән сарык бик килешле, рифмашкан ушбу заманда телең кишкәч сүзен әйтә алмыйча адашкан ди татар Казанда. Бурлагы да, улагы да һәммә ябырылды шәһри Казанга. Баксаң, сире гади генә икән, майлы быткапча Казанда. Майсыз килеш, тәмсез булса мәгәр, җир мае күп татар илендә. Нефте белән бергә суралар, җилегендә, туган телендә. Тарихи вә бик бұрынғы ласа. Дөнья белән бергә яралган, яры инде. Тел астыңа салып куярлык, туган телең саклап калалсаң. Моннан шактый еллар элек Язучылар берлегенең чираттагы рәисен сайлаган вакытта, хәтерләсәгез, ул елларда сезнең дә кандидатлар исемлегендә фамилиягыз була. Минем дә уйнадылар инде. Сез Татарстан Язучылар берлеге җәмгыять һәм иҗади интеллигенция алдында үзенең вазифаларын тиешенчә үтәми дип, Татар Үзәк әдәби йорты исемле агентлык булдыру тәкъдиме белән чыккансыз. Һәм менә бу агентлыкның бер игътибарга алган кызыклы моменты, сез анда язучыларның чыгышлары өчен гонорар системасын тәкъдим итәсез. 3000-нән анда хәтерләсәм 5000-гә кадәр бер чыгыш язучыларга. Һәм шул ук вакытта Язучылар берлеге ул оешма буларак саклап калу яклы. Менә бу сезнең тәкъдимнәр, алар ни дәрәҗәдә нигезләнгән иде һәм алар ни өчен яклау тапмады? Алар яклау тапты бит. Мин бер съезд, шуннан да бер кырылтай вакытында язучыларның, әйме? Уйланып йөрдем дә, тәкъдимнәр ме ике телдә үзем кичкенә китап итеп чыгардым. Шунда съездда килгән халыкка тараттым ике телдә. Президиумда утырган кешеләргә тараттым. Рөстәм Нургаевның кулына тоттырдым, ул вакытта премьер-министр иде бу гайме, хәтер мин кашмаса, ике телдәйме. Һәм шуннан да анда заман бит үзгәрде бит инде хәзер. 90-нчы елдан соң үзгәрдеме, 2000-дән соң үзгәрде. Без әле һаман шул киш. Менә Салават Күпер журналының һәр санын планлаштырганда мин коллективка әйтәм. Менә бу сан мондый булды, икенче сан бөтенләй булырга тиеш. Ул бөтенләй икенче төрле булган тиеш. Балалар өчен уенчык гел үзгәреп торырга тиеш. Без үзебездә балалар кебек. Безгә дә уенчыкны өлкәннәр дә үзгәреп торуын телибез, диме? Һәм әлбәттә язучыларны хөкүмәт бик акыллы рәвештә шушы рухи тәрбия өлкәсендә файдаланырга тиеш. Файдаланырга тиеш. Моның өчен аның төрле формаларын табарга кирәк. Мин ул формаларны тәкъдим иттем. Менә язучы дигәннән, сүз дигәннән без бер елны Себергә бардык. Анда язучы буларак мин, композитор, җырчы бар иде, ишәү бардык. Халык татарлар бик күп Иркутск өлкәсендә бик матур итеп җырчы чыгып җырлый, әйтмим инде, име, менә дигән җырлый, име. Кул чабулар, мин чыгып шигырь сөйлим. Тагын композитор чыгып үзенең көйләрен уйный, яраталар. Минем тагын шакала кабат-кабат. Тагын шигырь сөйләде балам дип, әбиләр, апалар, әйме. Без тәмле туган телебезне ишетәбез килә диләр, әйме. Бүген халык китап укымый, бүген әдәбият кирәк дигән сүзләр, алар мәгънәсез сүзләр, алар хак сүзләр түгел, әйме. Аларны әгәр дә менә шушы язучылар белән бергә иештырып, матур итеп тәкъдим итсәң, халык рәхәтләнеп кабул итә. Менә ул бит җыеннарның берсендә, курултайларда дип әйтик, менә шушы әдәби әсәрләрнең электрон формаларын файдаланып тарату, ягъни электрон форматта.
китап чыгару инде сез үзегез беләсез, шактый чыгымлы, мәшәкатьле эш. Бүгенге цифрлы технологиялар заманында бүген безнең ни дәрәҗәдә безнең язучыларыбызның әсәрләре, шигырьләр электрон формада. Күпме халык укый аларны? Без президентның әйткән сүзләренә колак салындымы? Алар киң җәеләме менә бу эш? Безнең мондый хыял бар. Мондый хыял бар. Ләкин моның нигезе юк, нигезе эшләнмәгән. Моны финансистлар, юристлар нигезен эшләргә тиеш. Авторга гонорар түләү мәсьәләсендә бу китаплар ничек итеп электрон формада халыкка ирештерү. Һәм икенче әйбер бар. Кагаз китап белән китапны уку белән электрон китапны уку арасындагы аерма котышкыч зур. Әлбәттә. Котышкыч дип әйтәм, зур. Менә бу кагаз китапны укыганда хәтта менә аның битен актарганда типография исеме, менә үзең генә калып укыйсың бит, әйме? Шул ук сиңа ниндер күңелеңгә тәрбия бирә, дәва бирә хәтта. Электрон, менә мин хәзер гомерем буе мин күзлек киярмен дип уйламаган, компьютер аркасында күзлек киям, чөнки мине бер 20 еллап каләм белән язганым юк, мин компьютер белән язам, әйме? Гел интернетта эшлим, интернет бик әйбәт нәрсә, мин компьютерга каршы түгел, әйме? Мин электроникага каршы түгел, тормышны күз алдына китереп булмый анламаска, әйме? Ләкин аны шамасын белеп файдаланырга кирәк. Менә бу электрон китапларның нигезе аларның эшләнмәгән бездә. Димәк, әле ул башлангыч хәлдә генә. Ул башлангыч хәлдә. Һәм ул барбар 100 елдан соң да, 200 елдан соң да кагаз китап бетмәячәк. Иманым камил. Моның мисаллары да бар. Ансы шулайдыр. Чөнки инде ул, мәсәлән, пластик стаканнан чәй эчү һәм таш чынаяктан чәй эчү икесе ике төрле әйбер. Нәкъ шуның шикелле оригинал китаптан уку белән компьютердан уку икесе аерыла. Әмма ләкин бит бүгенге заманда яшьләрне әгәр дә без күбрәк җәлеп итәргә телибез икән, күбрәк тартырга телибез икән, менә шушы формаларын бәлки киңрәк җәелдергә кирәктер электрон вариантларында. Әлбәттә. Балалар өчен кыскарак формада бәлки, алар бит озын әсәрләрне узаклап укып утырырга күнекмәгән, бәлки кыскарак форматтагы, кыскарак эчтәлектәге әсәрләр белән дип әйтеп, мине ничектер җәлеп итәргә аларны. Без малга гел пешәнгенә бирмибез. Атка гел сылгына бирмибез, әйме? Булгатып та бирәбез, суында бирәбез, суына туз да салабыз, тузсыз да бирәбез, әйме? Барысы да кирәк. Барысы да кирәк, әйме? Зур романнар да кирәк, әйме? Кичерәк күләмдәге әсәрләр да кирәк. Барысы да кирәк. Менә бу яшьләргә, балаларга китап укыту дигәнне, әйме? Моны хәле проблема ясап сөйли башладык. Бу проблема түгел. Бу проблема. Менә әгәр дә минем балаларым китап укымый икән, бу безнең Россия президенты яки Татарстан президентының проблемасы түгел. Бу минем проблема. Мин бу сүз булмасын, гали генә әйтеп әйтәм, улым үскәндә апасы китап укый, бу укымый, ялкау малай кеше шулай була бит, ниме? Мин моңа куйдым телеп. Менә сиңа китап, кызыкларак инде, детектив түгел, боевик түгел. Кызыкларак китап сайлап бирәм, укыйсың, һәм эштәлеген миңа сөйләсең кыскача. Татарча китап. Укып бетерә, күп бетер бер ничә көннән эштәлеген сөйләтәм, әйме? Чөнки сөйләм телендә үстерергә кирәк бит моның. Шуннан соң русча китап бирәм. Укый, эштәлеген сөйли. И укыйсы килми, и тартыша, и караша. Укыйсың, бетте. Укый. Шулай бер ярты ел азапландым. Әйме? Шуннан соң бер заман Булат кая икән дип малайны эзләп йөрибез идән, әйме? Бер пишмакка керәдә, әйме, шыпырт кына үзе китап табып, китапханәдән алып, китап укып ята. Зиннар абый, Без бөтен тәрбияне мәктәпкә, хикмәткә, җитәкчеләргә, түрәләргә, әйме, сылтадык та, түрәләрне сүгү, тәнкыйтьдә ул иң җиңеле. Син юл күрсәт. Мөхәммәд пәйгамбәр дә менә мин гел әйткән мине кабатланып булмасын, әйме. Үзенең Хәсән дигән атлы шагыйрь дусты була Мөхәммәд пәйгамбәрнең. Ул аңа әйтте: "И Хәсән ди, син ди үткән турында, бүгенге турында язасың килди. Син ди киләчәк турында халыкка киләчәк кирәк ди. Соң Мөхәммәд галәйһиссәлам миңа каян белимсең ди Хәсән шагыйрь сорый, әйме? Сиңа бу эштә Җәбраил фәрештә ярдәм итәр ди. Талантлы, шын язучы кешегә һәр вакытта Җәбраил фәрештә киләчәк турында язарга ярдәм итеп килгән һәм ярдәм итеп киләчәк. Алла бирсен." Көмеш чыбыркы романыгызда сез шундый фикерне алга сөрәсез, без гомер буе куркып яшәргә мәҗбүр. Менә мондый ерак фәлсәфә ул
Зөлфәт Хәкимдә дә бар. Аның курку әсәре бар бит. Ул да менә кешене курку яшәтә дигән шундыйрак фикер алга сөрелә. Бу фикер белән сез ни дәрәҗәдә үзегез менә тулыланган дип әйтик. Сез бүген үзегез нәрсәдән куркып яшисез? Бу Кемеш Чыбыркы әле үзенең тәнкыйтьчеләр тарафыннан, әдәбият галимнәр тарафыннан үзенең бәясен алып өлгермәде. Чөнки ул кызганычка каршы безнең әдәбият журналында басыла алмады. Китап булып чыгып китте дә име. Ул аның жанрында роман курку дип куйдым мин аны. Кемеш Чыбыркы ул кемеш менә кешенең жаны, кеше вафат булганда аның жаны кемеш спираль булып күккә аша икән. Бу инде хәтта фән янында торган фәннәр тарафыннан раслаган дисәң дә була, кемеш спираль булу, кемеш Чыбыркы да шуңа үлем битендә курку дигән сүз, име? Бу курку турында. Без бигрәк тә без бу мин моны үзебезнең халыкка багышладым сүздә юк, име? Хәтта анда күп җирдә Марий Республикасы турында сүз барса да, Украина турында сүз барса да, курку адам баласын җәмгыятенә тарката. Чөнки әгәр дә безнең һәр вакытта да күз алдында дар агачы тора икән, дар агачы. Кеше үзенә үзе бетә. Әйме? Икенчедән, курку яшәтә җыеп тора. Әгәр дә үлем дигән әйбер булмаса, менә мин аны күз алдына китерә алмыйм. Үлем дигән нәрсә булмаса, бу кешелек Нишләр иде микән? Нәрсә булган булыр икән, әйме? Бар кеше дә үлемнән курка. Әйме? Барыбыз да үлемнән куркабыз. Дингә бүтән күз белән караган кешеләрдә түбәтәйнең нәрсә икәнен белмәгән кешеләрдә име олагая чикәш һәммәсе дә бисмилла әйтә башлый, дуаларга иренә башлый, име түбәтәй кие башлый, аны сәгатьтә мәҗбүри булмаса да, име нәрсә кие башка. Шуңа күрә без бигрәк тә бу Россиядә курку дигән әйбер ул Сталин заманыннан башланган. Әйме? Анда шигырь рәвешендә дә әйтелә ул, бу Кемеш Чыбыркы романында име. Халык Иосиф Сталин бит, Иосиф Сталин. Иосифны Иисус Христос итеп кабул итә башлады. Иисус Христос итеп кабул итеп, әйме? Аңа табына башлаган. Шәхес культы. Менә бу бик куркынычы. Һәм бу бездә бер булган бит безнең ил тарихында. Тагын булмас дип аңа кем гарантия бирә ала? Мин бирә алмыйм. Siz de bir almışsınız. Bir kim de bir almayın. Bizge şundan saklanmak gerek. Şu korku kalgan, o korku bir ginnar aşağı bir şey. Biz Tatar halkı, milli liderler hepsi yaşarız, değil mi? 30. yıllarda Tatar milletinin kaymağın ütirip, kesip, osıp, bitirmelerde şiretip bitirirler. Sırmazsığına kala bit. Beri saklanıp kala. Beri saklanıp kalgan değil mi? Bugünkünde de eğer de mümkünlük bulayken mümkünlük var. O her vakit bulaşak, değil mi? Аны телен асып та булмый, кисеп та булмый, име? Кешедәге курку синдромы үзеннән үзе кешене ширләтмиме соң? Ширгә сабыштырмыймы? Аннан соң менә бу үзәк курку дигән әйбер әйтәм, ул әкренләп адам баласын тарката икән, ул җәмгыятенә тарката дигән сүз. Җәмгыятенә тарката дигән сүз. Менә җәмгыять дигәннән Зиннар абый игътибар иткәнез бардыр инде әлбәттә. Соңгы бер 5-10 елда безнең сүз запасыннан, безнең лексиконнан намус, виждан, мәрхәмәтлелек, киң күңеллелек дигән сүзләр әкренләп ничектер юкка чыгып бара кебек. Алар инде архаизмнар сүзлегендә кала кебек. Бүген аларны ниндидер харизмалы, креатив, публичный дигән безгә ят һәм шундый сүзләр алыштыралар. Бу нәрсә дигән сүз? Безнең кешелек кыйммәтләре үзгәрәме? Бу яхшыгамы? Бу начаргамы? Бу нәрсәгә китергә мөмкин? Бу хәлакәткә китерә. Моның бердән-бер юл шул. Бу аксиома. Бу хисиятлар генә түгел. Бу инде тарих тарафыннан испатланган, расланган әйбет. Мин әйттем бит, мин баягыдагы әйтеп киттем, име, тарихны өйрәнәм хәсәнгә елларда да, бик каты, име. Моннан 5 гасыр элек булган тарихны өйрәнәм, име. Һәм шаккатам. Моннан менә безнең Болгар чорында,
үзебезнең Идел булгарында 1000 ел элек булган тарихны өйрәнәм һәм шаккатам, нәрсәгә шаккатам? Бүген менә мөнәсәбәтләр ничек? Элек тә шулай булган. Димәк, тарих спираль буенча бара? Спираль буенча бара һәм бөтен дөнья шушы бужыра спираль буенча бара. Хәтта галактика, Кояш системасы да бит спираль буенча хәрәкәт итә. Бу шиксез бит ул, Зиннур абый. Физика законыннан ал спираль буенча бара, Кояш тирәсендә ул бер төшә, бер күтәрелә, менә галактика гадәмиме? Һәм менә карагыз сез, су өстенә без малай вакытта теге ясса ташлар атып җибәрә идегме? Спираль рәвешендә китә иде. Су буенда теге әкәм-төкәм кабырчыкларын карагыз әле, спираль рәвешендә. Бөтен нәрсә менә шундый әйләнмәләр рәвештә бара. Һәм сез әйткән менә бу намуссызлык, ятсызлык, әрсезлек, хисетлек, менә монысы бик әшәксеме? Хисетлек, көнчелек, кара көнчелек име? Бу 90-нчы елларда менә җәмгыятьне безнең ничек басып алды? Чит илдәге кергән хылам дип әйтегезме? Бүген көндә ул басып алды. Менә шул театр ярдәмендә, әдәбият ярдәмендә аннан арынырга мөмкин. Аннан арынырга мөмкин. Минем инде Гафу итегез. Хәтерлисезме икән авылда элек безне әни мишкә ягасы булса, шырпа әрәм итеп кабызып тормыйм дип күрше апага күмергә, утлы күмергә кертеп җибәрәдер. Я камыр иҗәргә тотынса, камыр башына кертеп җибәрәдер, име? Ха авыл урамына чыгасың, минем авылым бар, әнием яшәйме? Авылга кайтам. Авыл урамына чыгасың, анда читтә бер зират күренә. Элек шаулап торган авыл, хәзер хәтта шәһәрдәгедән түгел, авылда да кеше-кешегә йөрми. Кеше-кешегә йөрми. Кич керми, кич утырга керми. Биләм дип әйтәләр безнең авылда, име? Биләмгә йөрми бер-берсенә. Кеше белән аралашмый, кеше үзенең капка артына бикләнде. Менә курку. Без бая әйткән курку. Бу романда бар минем, име? Зиннур абый, шулай да минем сезнең белән бүгенге сөйләшүне музыка теле белән әйтсәк, минор нотада битерәсе килми. Ниндидер мажор нотада. Менә бу яшәү өчен яктылык чыганагын кайдан, ничек табарга һәм аны ничек сүндермәскә? Бу шактый зур вакыт сорый торган әйбер, моңа теге ике сүзе генә белән җавап биреп булмый. Менә шул мин әйткән име, татар театрларына име үстергә кирәк. Әдәбият сәнгатькә безнең хөкүмәтебезнең игътибары мин юк дип әйтмим, име? Ул тагын да күбрәк булсын иде. Без китапларны арттырыйк, театрларны арттырыйк, төрмәләрне арттырганчы минем кабатланым 3нче мәртәбә һәм киш структураларын арттырганчы име, безгә файдалырак була. Мин оптимист кеше буларак, мин киләчәк турында бик матур уйлыйм. Һәм минем өметсезлеккә бирелергә хәтта бернинди сәбәпләрендә юк, име? Бернинди сәбәпләрендә юк. Аллага шөкер, балалар үсеп килә. Алла исән сау, тәртип менә анып булды, име? Без һәм бу яшьтә шулар өчен яшибез. Мин үземнең анагым өчен, аның киләчәге өчен борчылам икән, мин күршемнең анагы өчен дә борчылам дигән сүз. Шуның өчен дә эшлим бит мин борчылып, име? Башка тагын 10 төрле анагы өчен борчылам мин, име, бала өчен. Тагын 20 төрле. Алла шулай китабына әйттем бит. Тахир Зәхрәдә мин үземнең 2 бала аркасында чыгара башлаган идем. Тиражы 15,000 булды. Ходай Тәгалә барысы да әйбәт булыр дигән оптимистик фикерләр. Минем бөтен күзәнәгем дә шундый оптимистик. Хәтта кайбер белән кара нотлар белән кара негатив рак күренешләр хакында сөйләсәм дә, Алар дөньяны яхшылыкка үзгәртү теләге максаты белән әйтелгән сүзләр. Әйе, без һәрберебездә шул өлкәдә кемнең кулыннан килә, язучының кулыннан килә микән, ничек кулыннан килә, укытучының, журналистның һәм башка хезмәт иясенең, һөнәр иясенең кемнең ничек кулыннан килә, шул хакта эшләргә тиеш. Шул хакта эшләргә тиеш. Зиннур абый, зур рәхмәт сезгә. Инде романнарыгыз халык күңеленә барып җитәрлек булсын. Киләчәк язучысы гына түгел, бүген сезне танып, белеп, аңлап укый торган безнең тамашачыларыбыз, укучыларыбыз тагын да күбәйсен. Очрашырга язсын киләчәктә дә. Бик зур рәхмәт. Амин, шулай булсын.